Эфирда информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. 19 гыйнвар җомга киче бу. Узып баручы атналып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Кызлы йорт, бәхетле йорт. Николаевлар гаиләсендә 3 малайдан соң туган кыз 2024 елның 1 сабые булды. Грипп ОРВИ коронавирус тышкан бизгәге, районда берничә төрле вирус инфекцияга каршы көрәш бара. Үзебез монда, уебыз хәрби операция зонасында, райондашларыбыз бердәм солдатка аш акциясына кушылды. Хәзер барсы хакында да тулырак. Районыбызның Олы Арташ авылы халкы яңа модуль фельдшер-акушерлык пунктлы булды. Аны тантаналы шартларда ачу тантанасында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов катнашты. Сәламәтлек милли проекты кысаларында төзелеп эшли башлаган әлеге фельдшер-акушерлык пункты районыбыз авылларында 17-нчесе. Авыл халкының шатлыгын уртаклашып тантанага район башлыгы Рәис Миннаханов килде. Инде Россия Федерациясында һәм республика инде яңалыкка омтылды. Монда инде bizning өлкәннәребезгә ярдәм кыска арада күрсәтү өчен яңа штатлар барлыкка килде. Шулай итеп, бергә матур итеп яшәргә язсын, булганны игелеген күрергә язсын. Инде бу бинада эшләүчеләрнең төп вазифалары без белән бергә шулай итеп эшләргә һәм яшәргә. Игелекле булсын, бөтенегезгә бик зур рәхмәт. Традицион кызыл тасманы кисү, биредә медицина ярдәме күрсәтүче Гөлназ Гасимуллинага символик ачкыч тапшыру тантананың күңелле мизгелләре. Яңа бинага танышу өчен беренчеләрдән булып авылның нәни пациентлары үтте. 2013 елдан бирле авыл кешесен Гөлназ Гасимуллина дәвалый. Үзендә бик яраталар. Заманча җиһазланыш, уңайлы шартлар аның хезмәтен дә бермә-бер җиңеләйтәчәк. Олы Арташ авыл халкына без медицина хезмәте күрсәтәбез инде. Менә безгә әле ярдәмчеләр дә бирделәр. Бүгенге көндә Аллага шөкер, алар безгә бик кирәк ие. Үзебезгә генә авыррак ие. Арташ авылында 300-гә якын халык бар. Без шуларга хезмәт күрсәтәбез. Яңа туган балаларыбыз 3. Шулай ук әле бәбияб кайтучыларыбыз да көтелә. Безнең авылда инде мәктәп бар. Дисат эшләп килә шулай ук. Бүгенге көндә инде грипп ОРВИ белән бик күп авыртучылар күп. Алар янында йөрибез, аларга хезмәт күрсәтәбез. Сәламәтлек саклау министрлыгына, хөкүмәтебезгә, шулай ук районыбыз җитәкчесе Рәис Нургалиевичка, баш табибыз Марат Рафаиловичка, шулай ук җирлек башлыгыбыз Алмаз Рахимҗановичка, төзүчеләргә, шушы медпунктны төзегәндә катнашкан барлык халыкка Олы Арташ авыл халкы исеменнән зур рәхмәтемне белдерәм. Медицина ярдәме күрсәтү пунктының элеккеге бинасы Янәшәдәге мәдәният йортының 2 бүлмәсендә урнашып эшләгән. Хәзер исә үзе бер аерым бина. Яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылуына бигрәк тә авыл өлкәннәре шат. Авылга мин сөенеп торам, күп нәрсәләр. Аннан соң шушы асфальт юллар булды, яңа мәктәпләр салынды, яңадан әйләнеп килгәннән соң менә. Аннан соң шушы клублар, дөрес аның урынында вакытында булды, клубы да булды, пункты да булды. Алар электр агачтан эшләгән. Алар күп хезмәт итте, сүздә юк. Менә хәзер бөтен мөмкинлекләр бар авылда. Менә бу факт ачылгач бигрәк тә әйбәт инде. Киң, иркен, һәркем үзе исән сау гына эшләсен һәрбер урында. Медицина объекты Казан шәһәренең җаваплылыгы шикләнгән Строй Сити җәмгыяте төзүчеләре тарафыннан сафка бастырылган. Чираттагы тагын бер шушындый заманча модульле фельдшер-акушерлык пункты 2024 елда Урта Саба авылында төзеләчәк. 2024 елда Саба районында дөньяга килгән беренче сабый Шәмәрдәннән Николаевлар гаиләсендә туган София исемле кыз. Кичә район үзе хастаханәсенең балалар тудыру йортыннан кызны тантаналы төстә өенә озаттылар. Кичәге көн Шәмәрдәндә яшәүче Николаевлар гаиләсе өчен шатлыклы да, бәхетле дә булды. Әдилә белән Игорь Николаевларның гаиләсендә туган кызлары София Саба үзәк хастаханәсенең бала тудыру бүлегеннән чыкты. София 2024 елда районда туган беренче сабый. Ул 14 гыйнварда дөньяга килә. Төкле аягың белән, София Игоревна. Софияны бала тудыру бүлегеннән алырга әтисе һәм гаиләдәге 3 абыйсы да килгән. Данил, Никита, Ильяның йөзеннән елмаю китми. Сеңлеләрен бик көткәннәр алар. Бездә бүген шатлык көн. Бездә кыз булган, аның исеме София булган. Biz аның исемен бергә уйладык.
Сез аны көтәсезме игездә? Әйе, без аны көтәбез. Без өендә җыштырдык, өйдә әнине көттек. Без барыбыз да Софияны аларга килдек. Николаевларны бу шатлыклы көннәре белән Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Мурат Кәримов, ЗАГС бүлеге мөдире Гөлнар Шафикова, Саба үзәк хастаханәсенең баш табиб урынбасары Гөлназ Гарифуллина, Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Валиев, Салават күпре балалар бакчасы мөдире Рауилә Хамзина, бала тудыру бүлегендә эшләүче табиблар, шәфкать туташлары һәм туганнары тәбрикләделәр. Дөрестән дә шушы менә батыр егетләрдән соң көтеп алган кыз балагыз инде сездән күбрәк малайлар көтәдер бу көнне. Без сезне Рәис Нургалиев исеменнән, барлык хакимият исеменнән, район советы, район башкарма комитеты исеменнән тәбрик итәбез. Чын күңелдән бик зур бәйрәм сезнең гаиләдә генә түгел, бөтенебезнең район халкы өчен дә зур бәйрәм. Инде үзебезнең бала тудыру йортыннан, үзәк хастаханәдән шушындый беренче бала Софияны, кыз балабызны алып чыгу, инде безнең, мин уйлыйм, елыбызны да бөтен дөнья күләм, ил күләм тыныч булыр дип, кызларча булыр дип өметләнеп каласы килә. Аннары Мурат Кәримов гаиләгә бүләкләр тапшырды. Әти дә, әни дә бик шат. Бик озак ойладык, 8 ел менә, 9 ел була аралары, кичкенәсе белән. Ирем ярар диге шоп кайттым инде. Әле Алла бирсә 5-нче киләбез. Чакырып торалар. Еллар иминлегендә бәхетле гаиләләр күп булсын. 2024 елда гаилә елы дип игълан ителде. Һәм менә безнең байлар сабасында, Саба районында 2024 елның 1нче сабые туды. Ул Шәмәрдәндә яшәүче Николаевлар гаиләсенең кызлары, 3 малайдан соң кыз туды. 4нче балалары күп балалы гаилә. 2024 ел илебездә гаилә елы дип игълан ителде. Гаиләләрдә туган балалар бәхетле сабыйлар булсыннар. Республика шул исәптән безнең районда да грипп, ОРВИ, коронавирус белән авыру очраклары теркәлеп тора. Соңгы вакытта тышкан бизгәге диагнозы куелган пациентлар саны да шактый. Буларның барысы хакында да без табиб-эпидемиологлар белән сөйләштек. Чираттагы сюжет район үзәк хастаханәсеннән әзерләнде. Хастаханәнең йогышлы авырулар бүлмәсендә барлыкка килгән чират авыручыларның күплеген исбат итүче бер күренеш. Бу кешеләр чир билгеләре башлану белән кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәклеген яхшы белә. Рөстәм Харисов та өйдә үз белдеге белән дәваланучылар сафыннан түгел, үз сәламәтлеген ул табибларга ышанып тапшыра. Birinci simptomları 3-нче көн башланды. Кичә өйдә инде дарулар ичеп билгеләр тордым. Бүген менә иртәгәштән мендем фильтрга. Хәзер экспресс анализ алдылар, врачлар карыйлар. Авыручылар саны арту сәбәпле табиблар көчәйтелгән режимда эшли. Стационарда 4 кеше грипп, 3 кеше ОРВИ, 6 кеше пневмониядан дәвалана. Авыручылар саны күбәйде безнең ОРВИ белән. Һәм грипп, ковид белән авыручылар дагын булды. И хәзер соңгы атнада менә яңа ел алдыннан 189 чирак теркәлгән иде. Шушы острый респираторный вирусный инфекциялар һәм шуның арасында грипп тагын бар. 84 случай грипп А булды, 8 грипп А, Б һәм 9 ковид чирагы дагын булды. Шушы бу бер атнада. Соңгы 23 елның соңгы атнасында. Андан соң инде яңа ел бәйрәмнәрендә әзрәк кимеп торды. Инде бу авыртучылар саны алар обращаться да итмәдер. Андан соң теге кеше бик аралашмаганда, кеше күбрәк өйдә булганда инде ягул чираклары да кими. Ә уже быелга күчкәч тагын артып китте. Ну, теге ел белән чагыштырганда, соңгы атналар белән чагыштырганда кимрәк. Грипп саны, но острый респираторный вирусный инфекциялар саны артты. И менә быелга чыккач ушы менә кичәнге көнгә 433 очрак ОРВИ һәм грипп. Гриппның А күбрәк грипп А пока теркәлә. И быелга чыккач уже 84 случай булды. Һәм 3 случай, 9 случай грипп Б и 8 случай ковид булды. Һәр инфекция, вирус куркыныч, чөнки аның соңында көчле өзлегүләр булырга, өстәвенә кеше берсеннән дәваланып бетүгә икенчесен юктырырга мөмкин. Менә грипп Ага килгәндә инде
Грипп А безнең H1N1 дигәне бар. Бу 2009 елда чыккан, халык телендә дуңгыз гриппы дип йөртелде инде. И андан соң H3N2 дигәне күбрәк теркәлә быел инде. Һәм грипп быдагын, грипп быны әле көтелә, ансыз соңрак тагын күбәеп китәр дип инде. Әле хәзерге вакытта ул әзрәк теркәлә. Коронавируста ерак китмәде. Быел аны җиңелрәк кичерсәләр дә, зарарлану куркынышы югары. Грипп, ОРВИ һәм коронавирусның югы юллары охшаш. Аннан саклану өчен иң яхшы чара вакцинация. 2023 елда гриппка каршы 14770, ковидка каршы 385 кеше ревакцинация ясаткан. Профилактик чараларына килгәндә инде, иң беренче безнең гриппка каршы бар бит инде прививкалар, вакцинация. Аны инде без башлыйбыз көздән. Хәзер уже ясалмый инде, төрле вакциналар кулланыла. Аның эффективности бик күп. И без тырышабыз инде 60% населениене охватить итәргә. Шу прививкалар белән шулай тиештә инде ул. И ул кешеләр, прививка алган кешеләр теге бөтенләй авыртмаучылар да күп. Авырткан булса да аларда менә алар җиңелчәрәк кичерә инде һәм үзүләре булмый инде. Хәзерге вакытта уже әйтеп киткәнчә уже соң январьга чыккач инде прививка ясарга. Шуңа күрә теге неспецифический профилактика дип әйтәбез инде шул ук ковидның профилактикасы чаралары ук кеше күп булган җирләрдә инде андай мероприятиялар әгәрдә инде лучше үткәрмичә торырга сезон вакытында, бу ОРВИлар сезон вакытында әгәрдә инде үткәрергә икән, то маскалар кияргә тәкъдим итәм инде. Масканы беренчедән дөрес итеп кияргә кирәк. Борынны да, авызны да каплап. Икенчедән ул 2 зак киерсә 2 сәгать сайын алышынырга тиеш. Андан соң менә бүлмәләрне ешрак юып җилләтергә кирәк. Андан инде куллар жуу кагыйдасын тоже сакларга кирәк. Чөнки әйтеп киткәнемчә, кул белән дәген юктырырга була мөмкин. Соңгы вакытта республикада кор, ягъни кызамык очраклары да теркәлде. Ул инфекцияле вируслы авыру. Кызамык балалар чире саналса да, аның белән олылар да авырый. Барлыкка килгән иммунитет иң тотруклысы санала. Ә прививканың тәэсире күп очракта 25 елга гына җитә. Безнең районда әле андый очраклар булмады. Тегелне быелны соңгы елларда инде кор белән авыртучылар саны юк. И но бу инфекция, әгәрдә ул крейкен, тоже вирусная инфекция, ул бик йогышлы авыру. Әгәрдә инде менә әйтеп китсәк, беренче этажда бар икән андый больной, ул уже бик тиз вирусның летучесть дип әйтегән дейме. Һәм ул уже икенче этаждагы, өченче этаждагы кешегә дигән, әгәрдә ул кешенең иммунитеты юк икән, ул авыртмаган, прививка алмаган икән, ул кешегә дә йогырга мөмкин. 99-100%. Аның контагиозность, то есть үзе вирус шундый контагиозный һәм летучий. Вирустан саклану чарасы только вакцинация. И шуңа күрә хәзер безнең инде ул календарь прививкка кергән вакцинация корга каршы. Ясала 1 яшьтә һәм 6 яшьтә ревакцинация ясала. Әгәр дә инде ул вакытта ясалмыйча калган икән, олы кешеләргә тоже ясыйбыз. Һәм беренче чиракта группа риска, население белән күбрәк эшли, медработниклар, мәктәптә, садикта эшләүчеләр, кибеттә сатучылар, транспорт йөртүчеләр, социальный работниклар. Менә шуларга беренче чиракта ясала инде. Һәм аларның 2 прививкасы булырга тиеш уже любой возрастта. Бүтән кешеләрнең 35 яшькә тикле 2 прививкасы булырга тиеш, әгәр дә группа риска кермәсә инде эш урыны буенча. И калган населениенең тоже тәкъдим ителә инде менә мондый ситуациядә тоже прививка алырга. Менә кайбер кеше белмәскә мөмкин, аңа ясалганмы юкмы ул прививка булачакта ясала бит инде. Моны ничек белергә була? Ну, карталарында электән калган карта профпрививок бар. Хәзер бит инде сертификатка язабыз, инде сертификат профпрививок шунда языла. Әгәр дә инде бер җирдә дә данныйлары юк икән, ул чиракта инде алар бирә алалар, канны биреп, аларның иммунитетлары бармы, антителалары бармы, шулай дип карап була.
Безнең районда хәзер көн кадагындагы тема булып тышкан бизгәге санала. Узган ел аның белән 45 кеше чирләгән булса, яңа елдан 10 очрак ачыкланган. Рәсми рәвештә бер үлем теркәлгән. ГЛПС дип әйтәбез инде безнең медработниклар телендә геморрагическая лихорадка с почечным синдромом, халык телендә тышкан шире дип йөриләр бит инде. Менә безнең район ул электән күп очраклар теркәлә инде, республика белән чагыштырганда бездә күбрәк була теге природно-очаговые инфекции дип безнең районда бара ул күбрәк. Но менә теге елны быелга чыккач күбәеп китте инде бу очраклар. Һәм балаларда теркәлде шушы авырулар арасында инде. Әгәр бу ширгә каршы әле прививкалар юк, вакцинация ясап булмый, но шул не специфическая профилактика. Ул инде әйткәнемчә уже тышкан авыру дип әйтеп киттем. Аның основной источнигы тышканнар, шушы грызуннар инде. Кыр тышканнары күстәрдә булырга мөмкин. Аларның выделениялары белән сидекләр сидеге белән чыга һәм ул тышкан йөргән җирдә инде ризыкларны дагын пешератырга мөмкин. Шул ук кырда булганда солам, җиләкләр җыябыз бит инде җәйкенә. Аларны менә җумыйча ашасаң, шуларга шушы вирус йоккан булып, шуның аша йогырга мөмкин. Менә печән салам дибез бит инде, ул аның тузаны белән дә керергә мөмкин инде. Бу кешегә елга шул ук менә тышканнарны кулга кимичә тоталар икән инде. Или аларның выделениялары белән контактировать итә икән, куллары белән кулга перчаткалар кимичә. Шул әгәр дә тышкан йөргән җирне җыештыра икән, андагы тузаны белән язга чыккач бит инде күбрәк җыештыра башлыйсың, андый җирләрне теге көз көне, кыш буе абзардагы неләрен җыештырсаң, аның тузаны белән йогырга мөмкин. Шул ук маллар караганда, шул ук салам, печән тузаны белән дә керергә мөмкин. Шуңа күрә бу әйтеп киткәнчә инде тузан аша, ризыклар аша әгәр дә ул тышканнар пешераткан икән, шул ук андан соң кул белән тотсаң, менә кожа аша, поврежденная кожа аша йогырга мөмкин. Ауруның төп билгеләре югары температура, бизгәк тоту, баш авырту, буыннар һәм мускуллар сызлау, күз алды томалану, яктылыкка карый алмау, тәнгә кызгыл таплар чыгу, бит һәм муен тирәсенең шешенкелеге, бил авырту, бәүел бүленеп чыгу кимү. Ләкин бу очракларның барсы да күзәтелмәскә дә мөмкин. Байлар сабасыннан Илназ Халилов тышкан бизгәге белән узган җәйдә авырып терелә. Иң элек үзендә температура, бил авырту һәм хәлсезлек тойган. Мен башта температура белән авырттым братна. Башта больницага төшмичә жаропонижающий таблеткалар ашып өйдә сакланган идем. Ләкин ул дөрес түгел дигән фикергә килеп, больницага төштем. Шуннан соң тышкан шире икәнен выявили да. Миңа Аллаһка шөкер Илшат Галимҗанович врач эләкте инде. Ул алдан белеп, предугадать итеп, мине лечить башлады. Мин Аллаһка шөкер бик җиңел котылдым бу ширдән. Мен киңәш итер идем үзегезне сакларга. Кулны җуммыйча, нитмичә, бөтен җирдә элек коронавирустан ничек сакланай, хәзер дә шулай барыбер сакланып дәвам итәргә. Югу юллары күп төрле. Мәсәлән, һава аша, кимерүчеләрнең нәҗисләре булган тузанны сулаганда, ширне кузгатучы инфекция һава белән тын юлларына эләгә. Авыз куышлыгы аша, тышканнар кимергән яки өстеннән йөргән ризыкларны кулланганда, ширне кузгатучы вируслар организмга авыз куышлыгы аша үтеп керә. Контакт юлы белән, җәрәхәтле кул белән тышканнар пешраткан печән салам яки чүпләрне тотканда да тышкан бизгәген йоктыру ихтимал. Кешедән кешегә бу шир күчмей. Иң яхшы профилактик чара кимерүчеләргә каршы көрәш алып бару. Бу эштә гигиена һәм эпидемиология үзәгедә актив эш алып бара. ГЛПСның табигый әшәкләре булып, катнаш һәм яфраклы урманнар санала. Табигатьтә ГЛПС вирусын таратучылар кимерүчеләр, ягъни кыр тышканнары, рыжая полевкалар. Татарстан Республикасы әлеге вирус таралу өчен табигый үсү регионы булып санала. Ягъни безнең якларда бу вирус таралу һәм үрчү өчен барлык шартлар да бар. Шул максаттан безнең оешма тарафыннан ел сайын
профилактик дератизация чаралары үткәрелә. Хөкүмәт тарафыннан бүлеп бирелгән субвенция акчасына яз-көз айларында урманга якын булган авыл җирлекләрендә, булар Шәмәрдән, Саба, Лесхоз, Орташ авылларында барлыгы 98 гектарда дератизация чаралары үткәрәбез. Агулар куябыз. 4-5 төрле препарат белән эшлибез. Хәзерге көндә кимерүчеләрнең препаратларга ияләнү булмасын өчен ел сайын аларны алыштырып торабыз. Шулай ук ел дәвамында договор нигезендә оешма предприятиеларда дератизация үткәрәбез. Кабатлап әйтәбез, үзегездә авыру билгеләре сизгән очракта медицина ярдәменә мөрәҗәгать итү мөһим. Чөнки вакытында дәвалау башланган очракта гына шир җиңелрәк үтә. Өйдә дәвалану үкенечле тамамланырга мөмкин. Бердәмлек тау күчерә. Бу көннәрдә махсус операциядә катнашучы солдатлар өчен солдатка аш акциясе бара. Әлеге акция райондагы һәр җирлектә көннән-көн киңрәк кылач белән дәвам итә. Игътибарыгызга Саба Җәмигъ мәчетеннән әзерләнгән репортажны тәкъдим итәбез. Саба Җәмигъ мәчетендә иртәнге сәгатьләрдә кызу эш башланды. Солдатка аш акциясендә катнашучылар, волонтерлар кичкенә пакетларга аш тутыру өчен җыелдылар. Аңа кадәр исә бик зур күләмдә эш башкарылган. Пакетка тутырылачак ингредиентлар пешерелгән, туралган, махсус ясалган киптергеч сушилкаларда киптерелгән. Волонтерлар алар изге йөрәкле, шул ук вакытта бик кызыксынучан да кешеләр. Әлеге акциягә кушылырга райондашларыбызга Сызрань шәһәре волонтерлары этәргеч биргәннәр. Солдатка идәге ашны декабрь ахырында инде башлап җибәрдек. Ул инде күптән бүтән регионнарда, авылларда эшләп килә. СВОның беренче көннән дә инде күбесе инде эшлиләр. Без инде бу үрнәкне Сызраньнан алдык. Наталья Долгова җитәкли, Андрей Кузнецов, Валентина Михайловна. Аларның бик показательный эшләре булды. Инде шуңа күрә без аларның эшләрен күреп, һәм әлбәттә солдатларның рәхмәтләрен күреп, шул нигә ашларга аларның инде әзер методикасын, монда мин уйлап чыгарган бер әйбер дә юк. Шул Сызраньнан алган методика, рецептураны без Сабада җибәрергә генә булдык. Шул кадәр менә 3 кешедән башланган эш бүгенге көндә 300-гә якын волонтер инде булды. Һәм әлбәттә Аллаһка шөкер, менә балтачлар да, теләчеләр дә безнең белән берлектә инде бу эшкә алар да тотындылар. Шул Сызраньның рецептларын алып, алар да бик көчле итеп эшләп баралар. Менә без инде хәзер яхшылыкта көрәшәбез алар белән. Алар укчая басып торалар, без инде тагын да тырышабыз. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә безнең Иләбер халкы, Шәмәрдән халкы, Сатышлар, Шитсулар, Шыңарлар, Измәләр, Тимершиклар, Килдебәкләр, бөтен халык кушыла бара. Аның күбесен менә Ныртылар, алар безнең ипи киптерәләр инде. Аларны әйтеп бетереп булмый, Алла бирсә, сездә менә бу акцияны күрсәткәч, бүтән авыллар да кушылып китәрләр бу проектка дип ышанып калам. Аннары иң мөһиме менә безгә кичә эшмәкәрләр инде чыга име. Үземнең дә дусларым инде Мәскәү дуслары да әйтәләр, нәрсәгә Гөлнара шул кадәр ни азапланасыз, әйдәгез инде сухой продукцияны гына сезгә заказ бирик тә шуны тутырыгыз. Акча бар бит. Мин уйлыйм, менә ул проектта аным эшмәкәрләр КАМАЗ белән дә әйберен алып килергә могут, име? Кәбестәсендә, кишерендә, бәрәңгесендә. Әмма ләкин мин уйлыйм, ул проектта менә һәр кеше үз түбәненә төшеп 2 кило бәрәңге, 3 шигендерен, 1 кило суганын мәчеткә килеп алып килсә, шулай берне үз аягы белән җуып, үз күңел җылысын салып, бу вакыйгалар тизрәк бетер. Бәлки Аллаһ Тәала безне берләштерер өчен ул сынауларны биргәндер. Менә бүгенге көндә әниләр дә безгә чыкканда бик рәхмәтле. Алар әйтәләр, ул ашларга да шул кадәр рәхмәтле түгелбез без. Күпме безгә биргән игътибарга халыктан. Булай да Аллаһка шөкер, безнең бит инде дәүләт күп әйбер оештыра. Алардан да алар безнең егетләр анда ачтырмый. Әмма ләкин менә без үзебездән халыктан бер әйбер оештырып, күңел җылысын кушып, безнең егетләребезгә шундый ризыклар ясарга булдык. Һәм безнең ризыклар аларның күңелләрен җылытып, тизрәк
жеңіп кайтырга насыйп булса иде. Солдатка ош акциясында катнашучыларның үзләренең WhatsApp төркемнәре бар. Бу аларга эшне тиз арада оештырырга ярдәм итә. Ниндидер продукция җитмәү ачыкланганда да аны хәл итү авырлык тудырмады ди оештыручылар. Бу очракта шәхси эшмәкәрләрнең ярдәме зур булуны да аз сызыкладылар. Менә ит белән ярдәм итү бер көн генә безнең эш туктады, ит беткәч име. Безнең күп порция тутырып калмады, пакет ачып калды, безгә бер ашкалак ит салырга кирәк булды. Мен сообщение гына язып куйдым, перепискада ит бетте, срочно ит кирәк. Безгә икенче көнгә 100дән артык кило ит алып килделәр. Безгә Умырзая 20 кило кара ит бирде. Аннары Иләбәрдән фермерлар яңа суйган бузауның зур иң матур өлешен кисеп биреп җибәрделәр. Разиковый безнең 5 чеби бисанардан сорадык, 15 чеби ул безгә бирде. Саба мешітінде волонтерлар, уллары махсус хәрби операцияда булган әниләр кулга кул тотынышып эшләде. Алар арасында Шәмәрдәннән бакчачы Илсияр Кәбирова, Юлбаттан тракторчы булып эшләгән Вәсилә Шәмсетдинова һәм башкаларны да күрергә була иде. Булган продукцияны савытларга җайлап урнаштырып, хатын-кызлар бердәм рәвештә эшкә дә тотынды. Монда пакетларга тутырга әзер итеп киптерелгән продукция белән эшләделәр. Шактый күп эшне, мәсәлән, киселгән токмачларны өйдә газ духовкаларында да киптереп алып килгәннәр. Менә, например, мин Шәмәрдәннән инде үзем, Шәмәрдән халкы бик булыша инде, группа ачтык. Шуның хәтлек менә нәрсә кирәк әйтеп торабыз инде. Ит юк дип хәбәр бирдем инде миндә ит беткәч. И сразу кеше инде күпме китерә ала, шуның хәтлек менә Рамазановлар яхшы гына әйтеп китерделәр, грудкалар коробкасы белән инде. Андый кешеләр хайран, бөтен кешене әйтеп битерә дә алмыйм инде. Ну Шәмәрдән халкы бик дәрәү күтәрелде, бик булыштылар инде, конечно. Менә Илсияр минем Шәмәрдәннән тоже, аннары танышып китәрбез, тоже без үзебез иң беренче мин инде үзем генә тотындым яңа елга хәтлек безнең Шәмәрдәндә беренче мин булып. Шул үзебезнең продуктлардан инде Аннары соң үзем юдым, үзем пешердем, үзем киптердем инде. Хәзер инде рәхәт. Пешкән ризыкны китерәләр, беребез пешерә, икенчебез киптерә инде, кырып менә шулай җайладык инде. Аллага шөкер. Менә кичәге көндә мин ничә 20дән 25-26 килограмм ит киптердем. Кипкәнен алып килдем инде. Аннары алдагы көндә тоже Шәмәрдән халкы җыеп бирде, 25 килолап ит инде, тавык ите инде шул грудкалар. Рассольник бара инде, рассольник ашына инде иң беренче ит инде. Аннары соң бәрәңге, кыяр киптерелгән, тоже киптерәбез, кишер. Аннары приправалар, хмели сунели, паприка дигән приправалар инде бөтенсен салабыз, суган барсында шунда салып пакетларга урнаштырабыз инде. 4 төрле аш безнең: рассольник, борщ, победа без инде батыр дип әйттек, аларныкы победа иде, исемнәр куштык инде: рассольник, борщ, анарсын тукмач ашы и харчо. 4 төрле аш әзерлибез. Пакетларның һәр кайсына тиешле ингредиентлардан тыш аш һәм аны әзерләү тәртибе кемнәр тарафыннан әзерләнүе турында белешмә язуы да урнаштырылды. Исәп-хисап эшләрен бик зур төгәллек белән Эльвира Каюмова алып барды. 4 төрле аш бар: борщ, харчо, лапша и рассольник. Шул ашларны бөтенесен коробкага тутырабыз. Аннары шул коробка эченә балалар ясаган рәсемнәрне, теләкләрне һәрберсен шул коробкаларга тутырып барабыз. И сухари ипи киптердек инде. Аларны да шунда коробкага упаковать итеп тутырып җибәрәбез. Уллары махсус хәрби операцияда булган әниләр дә изге эштә катнашу өчен 40 эшләрен 40 якка куеп торып килгәннәр. Кеше Шыңардан Гөлсем Рабгуддинова: "Без бүген монда кызларга булышабыз, ничек эшлисен өйрәнәбез. Кишен авылдашлар белән дә солдатларыбызга аш әзерләячәкбез" диде. Һәм чыннан да Шыңар җирлегендә дә күмәкләшеп эшкә керешкәннәр. Туктар авылыннан 4 малай әнисе Фәнзия Хайбиеваның улы Фәнис махсус хәрби операциядә. Узган ел ахырында гына улы Әнис тә армия сафларына алынган. Вакыт булуга мондый эшләрдә катнашам ди ул. Табасың инде, эштән кайтабыз да чыгып җигерәбез, эштән кайтабыз да чыгып җигерәбез. Фермада сыер савам. Килбәттә малаем өчен тырышам. Малаем соңышта. Хатын-кызларыбыз кулга кул тотынышып, ару талуны белмичә эшләделәр. Бу көнне 2010 порция аш пакетларга тутырылды. Гомумән, 2 атнада барлыгы 4000дән артык порция аш әзерләнгән. Шулай ук шактый күләмдә кириеш кишикеле турап ипи дә киптереп пакетларга тутырылган. Хатын-кызларыбызның күңел җылысын һәм изге теләкләрен кушып әзерләгән ризыклар тоткарланмыйча солдатларыбызга барып ирешсен иде.
Яңа уку йылыннан старт алган Тату сыйныф серләре республика күләм конкурсының муниципаль этабы төгәлләнде. Бу атнада Саба урта мәктәбе базасында аның финал туры үтте. Районыбызның 5 зонасында җиңгән 5 мәктәп укучылары һәм ата-аналар комитеты иң тату сыйныф исеме өчен көрәште. Киренке бәйге Раилә Галявина күзәтүендә. Саба урта мәктәбе бүген укучылар әти-әниләр шау-шуына күмелгән. Мәктәп һәм гаилә бердәмлеге тәрбиянең төп асылы дигәндә, тату сыйныф серләре бәйгесе ачык мисал булып тора да инде. Уку елы белән бергә сентябрь аеннан старт алган бу зур чара әле бүгенгәчә дәвам итә. Башта ул район мәктәпләрендә үз сыйныфлары арасында узды, аннан берәр сыйныф сайлап алынып, зона турында катнашты. Нәтиҗәдә 5 зонадан 5 сыйныф финалга чыга. Район өчен муниципаль этап финалы шулай ук җаваплы булып тора. Бу финалга килгән командалар, алар инде бөтенесе дә җиңүче. Чөнки финалга чыгу ул үзе җиңү. Бүген монда бер җиңүче, бер русча әйткәндә победитель һәм ничә призер булачак? 4 призер булачак. Мин сезнең бүген барыгызга дагын ярышу түгел, күңелгә рәхәт бәйрәм булсын иде дип телим, һәм сез бөтенегездән моннан канәгатьлек алып, хозурланып, канатланып, гаилә елын Татарстанда гаилә елы бит әле безнең, шуны истә тотып, без нинди матур, тату гаилә диеп, мәктәпләребезгә кире кайтып, гаиләләребезгә кире кайтып, матур гына яшәвегезне теләп калам. Бәйрәм белән сезне. Иң тату сыйныф коллективлары төп бәйге башланып киткәнче сәхнәгә күтәрелеп үзләрен күрсәттеләр. Бүген биредә Саба гимназиясе, Шәмәрдән лицейы, Олы Кибәче, Юлбат, Шикши мәктәпләренең әти-әниләр комитетлары чыгыш ясаячак. Аларны исә Мәгариф идарәсе, районның башка тармак хезмәткәрләрен туплаган жюри комиссиясе бәяләячәк. Беренче бирем безнең күңелле тату сыйныф визит карточкасы. Бердәмлектә шагылау, эшкә матурлык, күңелләрнең фарканаты, дуслык, татулык. Без бер җирдән, без бер илдән, без бер галәмнән, без көчлеләр, бердән тату, дус яшәгәндә. Сыйныфлар 5 минут эчендә үзләренең уку, дуслык, бердәмлек серләре белән бүлештеләр. Шушы бәйгегә әзерлек безне тагын да якынайтты ди Шикшидән Алисә Сабирҗанова. Балалар дигәндә әтиләр дә бердәм катнашкан. Без Шикши төп мәктәбеннән булабыз. Сентябрьдән бирле шушы конкурска әзерләнеп киләбез. Бу конкурска катнашуыбызга бик шат. Тәкъдим белдерүгә балалар иң беренче булып 8нче класс балалары апайларына апай без катнашык дип, бердәмлектә безнең көч дип, шулай итеп катнашып йөрделәр. Бер конкурста без үзебез уңыш яуладык. Аллага шөкер, без моңа бик шат. Бүгенге көндә дә Алла бирсә уңышка ирешербез дип көтеп калабыз. Безнең серебез татулыкта, безнең серебез бердәмлектә, безнең серебез ярдәм итүдә. Юлбат төп мәктәбенең әти-әниләр комитеты да финал турына узулары белән шексез горурланалар. 9 укучылы бу сыйныфны шулай әзерләүдә укытучыларына рәхмәтле алар. Төрле милләт вәкилләрен берләштерүләре белән дә аерылып тордылар. Иң беренче чиратта безнең сыйныфыбызның ничек бердәм икәнен күрсәтә, дус, тату икәнен күрсәтә, һәм менә шушы бәйрәмнәр күбрәк оештырылсын безнең район тирәсендә дип әйтәсем килә инде. Чөнки менә дөресен дә өйдән чыгып китү, өйдән чыгып менә шушындый атмосферада катнашып кайту үзе бер рәхәтлек инде ул. Без бүген тәкъдим итәбез шәп кәеф, иң мөһиме бездән шәп кәеф, матур елмаюлар, ачык чыгыш, әлбәттә инде һәм татулык серләрен, иң мөһиме татулык серләрен күрсәтәбез. Безнең укытучыбыз Рәмзия Габдрафовна, ул безне дуслыкка, татулыкка, бергә яшәргә, булышырга өйрәтә. Без бу бәйгедә катнашкач, бигрәк тә дуслашыбрак киттек. Бүген дәрес булмый. Нәрсә? Ура! Әмма моңа шатланырга кирәкми. Сез хәзер барыгыз да
иң дус сыйныф 1.0 компьютер уенына эләктегез. Әйе, заман белән укыту юнәлешләре дә яңара. Балаларның да аралашу, аңлашу терминнары үзгәрә. Кибәчелеләр үз чыгышларында моңа зур басым ясадылар. Нинди генә очрак булмасын, белем илендә җитәкләп баручы, төп ярдәмче һәм ышаныч укытучы булып кала. Нинди генә очрак булмасын, нинди генә вакыт булмасын, мин сезгә һәр вакыт, һәр кайчан ышанам. Ватан пәрвәрлек, илнең лаеклы ул кызлары булып тәрбияләнү мәктәпнең дә, гаиләнең дә өлеше керә торган зур хезмәт. Жюри бәя биргәндә чыгышларда бу теманың яктыртылуына игътибар итте. Шәмәрдәнләр башкарган патриотик җырлар көчле алкышларга күмелде. Мы дети России! Мы внуки России! Нам в будущем жить и творить! Мы сердце России! Мы голос России! Мы рождены для России жить! Что нам помогает быть вместе? Наш девиз быть честным и благородным, быть патриотом своей страны. Гимназиялеләр ватан темасына айруча якын килеп, бүгенге көндә хәрби хәрәкәтләрдә катнашучы туганы белән элемтә булдырып, сценарийларын тагын да эчтәлекле иткәннәр. Бу сәламне зал дулкынланып кабул итте. Огромное спасибо вам за вашу поддержку, за вашу помощь. Мы это ценим. Вместе мы сила. Победа будет за нами. Гимназиядан без бик озак әзерләндек. Һәр көн без репетицияләргә йөрдек. Җиңер өчен бу конкурста. Безнең командада 12 кеше бар. Без бик озак әзерләндек, җырлыйбыз, биебез. Безнең конкурста әниләр дә, әтиләр дә катнаша, балалар да катнаша. Соба гимназиясе, без бергә, без көчле! Укучыларның да, укытучыларның да, әти-әниләрнең дә һәр кайсының җиңүгә теләге көчле иде. Алар финалга үтүләре белән дә инде җиңүчеләр икәнен беләләр. Ә менә төп җиңүчегә тагын да зур максатлар куела шул. Әлеге җиңүче команда безнең районыбыздан республикада яклаячак. Бу безнең 26 январь көнне безнең Саба, Кукмара, Балташ, Әтнә, Арча зонасы нәкъ менә Сабада үтәчәк. Һәм шушы зонада инде бүген җиңгән команда безнең районыбызның данын яклаячак. Әлеге конкурс безнең әти-әни, мәктәп, укучы менә шушы эшпишмакны тагын да берләштерү, дуслаштыру, аларның бергә кулга-кул тотынып эшләвен тормышка ашыра дип әйтәсе килә. Аларның инде чынлап та бер-берсен аңлап, әти-әниләрнең дә мәктәп тормышында кайнап, шундый матур гына нәтиҗәле эшчәнлеккә китерә дип әйтәсебез килә. Бәйгенең икенче турында мәктәпләр бөек сугыш, бөек җиңү дип аталган иҗади биремне үтәделәр. Канкойгыч сугышлар турында онытырга безнең хакыбыз юк. Шуңа чыгышлар да илебез азатлыгы өчен үз көчләрен, гомерләрен кызганмаган ватан сакчыларына, Әфганстанда һәм Чечняда гомерләрен аямаган батырлар истәлегенә, бүгенге көндә махсус операция кысаларында хәрби бурычларын намус белән үтәгән солдатларга, офицерларга багышланды. Барлык нәтиҗәләр кушылып, төп җиңүче ачыкланды. Ул Шәмәрдән лицее әти-әниләр комитеты булды. Район данын 26 гыйнвар көнне республика зона турында алар яклаячак. Мәчетләр Аллаһ Тәгаләнең җир өстендә булган йортлары. Кем Аллаһны сөя, ул аның мәчетләрендә сөя. Аллаһ Тәгалә әйтә: Аллаһ йортлары мәчетләрне бары тик Аллаһка ва ахирәт көненә иман китерүчеләр генә торгыза. Мәчетләрне торгызу ике төрле була.
мәдди торгызу һәм мәгънәви торгызу. Мәдди таш өстенә таш куеп бина салу, мәчет чыгымнарын күтәрү, мәгънәви торгызу исә Аллаһ йортында намаз уку, Аллаһның исемен зикр итү, мөбарәк китабы Коръән уку, дуга кылу, гыйлем алу белән торгызу. Байлар сабасының 3-нче тынычлык мәчетен төзетүчеләр дә изге гамәл кылучылар. Иман йорты тулысынча халыктан җыелган акчага һәм аларның физик хезмәте белән төзелә. Мәчет төзелеше бүген ни хәлдә? Сюжетка күз салыйк. Тынычлык мәчетенең нигезе 2019 елның май аенда салынды. Бүгенге көнгә кадәр биредә якынча 6 миллион сумлык эшләр башкарылды. Һәм бу халыктан җыелган акчага физик хезмәтне дә теләк мөмкинлеге булган кешеләр килеп башкара. Менә мин имам-хатиб буларак Тынычлык мәчетенең Собада төзелеп килүче мәчет инде бу. Безнең менә эшләр бара монда. Бу мәчет биткәнче халык ярдәме белән эшләнелә. Бүгенге көндә 2 этаж безнең эшләнеп бетеп бара дигән сүз инде. Тагын бер этажыбыз, иң беренче этажыбызны эшләп бетерәсе бар. Анда хатын-кызлар залы, аннан соң помещениялар бар инде. Ул залларны эшләп бетерәсе бар. Хәзер иң күп эшләр мәчетнең подвал өлешендә калып бара. Түшәм, люстра, ишек, баскыч, кирү юллары кирәк. Машина кую урыннарын булдырырга, яшелләндерергә, яктырту мәсьәләсен хәл итәсе бар. Калган вак-төяк эшләрдә әле байтак. Без бу Тынычлык мәчетен шушы Илнур белән бергә эшләдек инде. Тагы 2 кардәш бар ие, тагы бер Илнур, бер Газинур. Аларга да бик зур рәхмәт. Башлай бергән Илнурга рәхмәт инде. Иң күп рәхмәтләр аңа. Аллаһ Тәала аннан разый булсын. Әҗр савапларын күргән насыйп булсын бу дөньяда да ахирәттә дә. Инде менә бу мәчеткә йөреп намазларыбызны укыйбыз инде. Аллаһ Тәала кабул итсен. 5 вакыт намазны озаннар әйтеп. Килегез. Мәчетләребез тулып торсын. Мәчетләребез җылы, якты, Аллаһка шөкер. Әлхәмдүлиллаһ. Аллаһ Тәала кабул итсен безнең укыган намазларыбызны. Әтиәниләр риза булып ятсыннар. Һәм Аллаһтан ризаны алып китергән насыйп булсын барыбызга да бу дөньялардан. Дин әһелләренең хыялы Аллаһ йортының ишеген рәсми рәвештә Корбан гаете көннәрендә ачу. Тик әле санаган эшләрне башкарырга якынча 500 меңдән артык финанс ярдәме кирәк. Теләге булган һәркем изге эшкә үзенең өлешен кертә ала. Акча күчерү өчен реквизитлар безнең экраннарда күрсәтелгән. Хәдистә кем Аллаһ ризалыгы өчен мәчет кора, Аллаһ ул бәндәсенә шул мәчет мисалында җәннәттә йорт төзер диелгән. Райондашларыбыз тормышыннан күңелле яңалык. Түбән Утар авылында туып үскән талантлы җырчы, моң алихәсе Әнҗи Газинур кызы Шаймурзинага һәм Яңа Мишән авылында туган якташыбыз Булат Шариповка Татарстанның ат казанган артисты дигән мактаулы исем бирелде. Булат Шарипов эстраданың популяр артистлары белән эшли, аранжировка ясау белән шөгыльләнә һәм көйләр яза. Татар моңы конкурсы лауреаты. Без дә аларның шатлыгын уртаклашабыз һәм уңышларның дәвамлы булуын телибез. Бүген 19 гыйнвар көнне православие ширкәве Хашману бәйрәмен билгеләп үтә. Ул бөек христиан бәйрәме, рухи яңаруны һәм иң яхшы кешелек сыйфатларын, шәфкатьлелек, үзара аңлашу һәм кичерүне чагылдыра. Элек-электән бу көн кешенең илаһи рәхмәткә кушылу көне, җан һәм тән сафлану бәйрәме булып саналган. Кичә 18 гыйнвар кичендә Шәмәрдән авылы ширкәве настоятеле иерей Артемий Петров Кырбаш авылындагы чишмә суын изгеләндерде. Районыбызда яшәүче христианнар биредәге бәкедә коена ала. Ә бүген иртәнге якта Шәмәрдән ширкәвендә су белән изгеләндерү һәм гыйбадәт кылу үтте. Благосвидетельствовавши тебе, возлюбленного Отец Сына именуя. Православие динен тутучыларны Хашману бәйрәме белән котлыйбыз. Шын күңелдән ныклы сәламәтлек, гаилә тормышында аңлашу һәм бәхет, җан тынычлыгы, игелекле эшләрегездә уңышлар телибез. Дорогие православные христиане, дорогие друзья, поздравляю всех вас с крещением Господним. Желаю, чтобы в этот чудный праздник
В вашем сердце зародился огонь нескончаемой радости и любви, а жизнь наполнилась счастливыми событиями. Пусть в вашей жизни будет много счастливых дней, а все невзгоды обходят стороной. Крещение Господне напоминает нам, верующим, о важности признания своих ошибок и стремления к духовному совершенству. В момент крещения человек, подобно Спасителю, погружается в воду, чтобы символически воскреснуть к новой жизни во Христе. В этот день также призывают к осмыслению духовных вызовов и стремлению к истинным христианским ценностям любви, милосердию и терпимости. Всех вас с праздником, храни вас Господь и Пресвятая Богородица. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.